إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد بارلق мақтауларыбыз бүтін ғаламны юқтан бар етіп тәрбие қылушы Аллах Раббымызға болсын. Һәм йөрәкләребезнең түреннән чыккан салават шәрифләребез бүтін ғаламга рәхмәт итеп җибәрелгән Аллаһның хак илчесе Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга һәм аның әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, һәм аларга ергә тырышкан барча булган мөмин кардәшләребезгә дә булса иде. Хөрмәтле дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә безне шушы дөньяга сынау дөньясына бар итте. Һәм Аллаһ Тәгалә төрле сынаулар белән сыный. Һәм шул сынауларның берсе ул беркемне дәген калдырмый. Ул бай кешегә дәген килә. Ул ярлы кешегә дәген килә. Улы яшьтә булсын, кече яшьтә булсын, нинди генә хәлдә булмасын, гадәттә ул хәл килә. Ул да булса, ул ауру. Ауру, кеше бу дөньяда яшәгәндә авырмыйча калмый. Нинди генә ауру булмасын, ул аурый. Һәм ул шушы сынауларның берсенә керә. Аллаһ Раббыбыз Коръән Кәримдә әйтте: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Без сезне сынарбыз. Кайбер сынаулар белән, кайбер куркулар, кайбер ачлыклар, малларыгызны киметү белән яки җаннарыгызны, җиләк-җимешләрне киметү белән сынарбыз дип әйтә. Ауру дагын шушы җаннарны киметүгә берсенә керә. Һәм Аллаһ Тәгалә шатландыра: "Вабашширис сабирин". Шатландыр сабыр итүчеләрне. Аллазина иза асабатхум мусибатун қалу инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Әгәр дәген аларга берәр бәла килсә, алар инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип әйтәләр. Без Аллаһтан, Аллаһ безне бар итте. Безнең гаиләләребезне, майлыгыбызны, байлыгыбызны, малыбызны Аллаһ бирде. Һәм әгәр дәген ул ала икән, biz барыбыз да аңар кайтачакбыз. Бу мал Аллаһныкы, сәламәтлек Аллаһныкы. Аллаһ Тәгалә сыный безне, үзе ничек тели, Аллаһ Тәгалә безне шулай итеп сыный. Шуңа күрә кешегә нинди генә авыр хәл килмәсен, ул инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип әйтә. Безнең халыкта мәсәлән, кеше үлсә генә, кеше үлгән хәбәре ишетелсә, шушы сүзне әйтәләр. Ләкин борынгы галимнәрнең гадәтләренә карасак, алар тормышта нинди генә авыр хәл булмасын, берәр әйбер югала икән, берәр әйберне таба алмый икән, шушы сүзне әйткәннәр. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип. Адәм баласы бер шагыйрь әйтмешли, тормышта 8 әйберне үтми калмый. Саманиятун тәҗри ала ан-наси куллихим. 8 әйбер һәрбер кешегә килә. Ва ла будда лил инсани ялqa самания. Шушы 8 әйберне адәм баласы үтми калмый. Сурурун шатлык, ва хузнун кайгы, ва иҗтимаун ва фурқатун җыелу, бердәм булу һәм аерылышу, ва гусрун ва юсрун авырлык, мәшәкать һәм җиңеллек, сумма суқмун ва гафия. Ауру һәм сәламәтлек һәм ниғмәт, шушы аурудан сәламәтләнү. Ягъни адәм баласын Аллаһ Тәгалә шулай итеп яратты. Авырган кешегә, әгәр дәген Аллаһ Тәгалә ул кемнедер ауру белән сынаган икән, шушы ауру килгән икән, нинди хадисләр бар, нинди риваятлар бар ул кешеләрнең
Күңелләренә җылы кертә торган, әҗер савапка өмид иттирә торган, шуларны берничәсен китереп китәсем килә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Гайзамул җаза мага гайзамил бала." Авырулар, бәләләр авыр булган сайын, аның әҗер савабы дагын артыграк ди. Ва инналлаһа иза ахабба каумен ибталахум. Әгәр дәген Аллаһ Тәгалә бер кавымны яратса, аларны сынар. Фәмән радия фәләһу рида ва ман сахита фәләһу сахт. Кем риза булды, аларга Аллаһның ризалыгы булыр, ә кем ачулы булды, аларга Аллаһның ачуы булыр. Икенче бер хадисендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Пәйгамбәрбездән сораагач, ин авыр, ин күп сынауларга дучар булган кешеләр кемдер дип сораагач, Пәйгамбәрбез әйтә: пәйгамбәрләр ди. Аннары кемнәр дигәч, галимнәр ди. Аннары кемнәр дигәч, изге кешеләр дип әйтә. Әмма ләкин шушы бәләләр сәбәпле, шушы авырулар сәбәпле Аллаһ Тәгалә гөнаһларны ярлыкый. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ма мин муслимин юсибуху азан марадун фама сиваху илля хатталлаху лаху сайyiатихи кама тахутту шаҗарату варакаха." Мөселман кешегә берәр авырлык килсә, авыру килсә ди. Яки шуннан әзрәк, яки күбрәк авырлыклар килсә, шул сәбәпле Аллаһ Тәгалә аның гөнаһларын ярлыкый. Агач яфракларын көз көне куйган шикелле ди. Агач яфраклары ничек куела, мөмин кешенең тәненнән гөнаһлары дагын шулай иттереп куела ди. Аннары Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям bir вакытны bir кеше янына керде. Умму Сайб исемле bir кеше янына керде. Ни хәлләрем бар дип сорады. Шушы авырудан хәлләр ничек дигәч, ул әйтә: "Минем ди тәнем кыза ди." Ягъни температура бар дип әйтә. Аллаһ бәрәкәт бирмәсен шул тән кызуга дип, температурага дип әйтә. Шуннан соң Пәйгамбәрбез әйтә: "Ла тасуббул хумма ди." Сүкмәгез ди шушы нине ди. Тән кызуны сүкмәгез дип әйтә. Чөнки бу Аллаһтан. Һәм Пәйгамбәрбез әйтә: "Әгәр дә кешенең температурасы күтәрелсә ди, тәне кызса ди, аның гөнаһлары пакланыр ди, ут тимердәге булган пычракны битергән шикелле" дип әйтә. Ут ничек итеп яндырып, тимердәге булган пычракны чистарта, тәннең кызуы дагын, температура күтәрелү дәген шулай итеп гөнаһларны ярлыкауга сәбәп булып тора. Аннары тагы бер мәсьәлә бар. Кай вакытта Аллаһ субханаһу ва тәгалә кешегә улы дәрәҗәләр бирергә мөмкин. Җәннәттә югары дәрәҗәләр язган булырга мөмкин. Ләкин аның гыйбадәте анда җиткерми. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аны сыный. Аның буенча Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Иннал абда иза сабaqat lahu min Аллаһи манзилатун лам яблугха би амалихи ибталаху Аллаһ." Бәндә дип әйтә: "Әгәр дәген аңар җәннәттә бийек дәрәҗә язылган икән, гамәле белән ирешә алмый икән, Аллаһ Тәгалә аны сынар ди. Тәнендә сынар, малында сынар, балаларында сынар. Һәм бу кеше сабыр итер ди, һәм шул дәрәҗәләргә ирешер" дип әйтә. Аллаһ Тәгалә шул дәрәҗәләргә ирештирер ди. Аннары авыру кешенең фазилаты Аллаһ Тәгалә аның белән. Аллаһ Тәгалә әҗер саваплар бирергә әзер ул кешегә. Bir hadiste, kutsi hadiste Allahu Teala aytem. Kıyamet gününde kişiye Allahu Teala aytirdi. Ey bendem, min avırdım, niksin benim halimni bilirge kilmedin. Şundan kişi aytir, ya Rabbim, nişik men senin halini bilirge kilim, sen bit alemlerinin patşası. Şundan Allahu Teala aytir, sen bit bilmedin mini, fulan benim kulum fulan avurta idi. Hem Sinan'ın halini bilmedin. Eğer degin Sinan'ın halini bilirgen bulsan, meni şunda tabır edin.
Ягъни әҗр савап. Ул кешегә Аллаһ Тәгалә әҗр савап бирә, һәм авырган кешенең хәлен белгән кешегә дәген әҗр савап бирә. Шуңа күрә, менә хәзерге вакытта кайбер туганнарыбыз, дусларыбыз авырый икән, телефон аша булса дагын аларның хәлләрен белик. Әйберләр китерергә кирәк булса, әйберләрен китерик, һәм аларга булышырга тырышыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кем иртә белән авыру хәлен, авыру кешенең хәлен белергә барса, кичкә хәтлек 70 мең фәрештә аңар дуа кылыр ди. Кем кич белән барса, иртә беләнгә хәтлек 70 мең фәрештә аңар дуа кылып торыр дип әйтә. Шуның өчен аның әҗр савабы дагын бик зур. Шулай ук онытмасын авырган кеше. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Әгәр дәген бер кеше авырса диде, яки сәфәргә чыкса диде, ул кешегә язылыр ди. Авырмаган вакытта, сәламәт килеш булган вакытта, сәфәрдә булмаган вакытта эшләгән изгелекләре. Ягъни син авырып духа намазын укый алмагансың икән, авыру сәбәпле тәһаҗҗүд намазына тора алмагансың икән, Аллаһ Тәгалә сиңа укыган шикелле язачак. Кем сәламәт килеш гыйбадат кылырга гадәтләнгән булса, авыру сәбәпле Аллаһ Тәгалә ул кешегә әҗр савапны язачактыр. Аннары тагы бер шундый хадис бар. Менә ул инвалид кешеләргә кагыла. Бу дөньяда авыру кешеләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: Кыямәт көнендә сәламәт кешеләр теләрләр ди. Кайчан алар күрәләр авырган кешеләргә әҗр савап бирелгәнне. Әҗр савап бирелгәнне күргәч, нинди зур савапны, иннамас юваффас сабирун аҗрахум бигайри хисаб, сабыр итүчеләргә хисапсыз әҗр савап бирелә ди Аллаһ Тәгалә. Бу кешеләргә әҗр савап биргәнне күрсәләр, алар теләрләр иде. Бу дөньяда булганда аларның тәннәрен тимер кайчылар белән теге умыруларын теләрләр иде дип әйтә. Ягъни, әгәр дәген кеше авыру икән, ниндидер бер шир белән авыру икән, Аллаһтан разый булырга кирәк. Аллаһның тәкъдиреннән разый булырга кирәк. Әлбәттә, сәламәтлек өчен тырышырга кирәк. Әмма ләкин шул гариплек бар икән, авыру бар икән, шуңар савабы итәсен икән, бу Аллаһның тәкъдиренә риза буласың икән, Аллаһ Тәгалә әҗр саваплар бирәчәк. Шуның өчен моның әҗр савабы дагын бик күп. Әмма ләкин, хөрмәтле дин кардәшләрем, искә алып киткән хадисләр ул авыру кешеләрнең хәлләрен күтәрер өчен, күңелләрен күтәрер өчен әйтеп киттем. Әлбәттә, авыру ул Аллаһның бер сынавы. Һәм кеше шуңар сабыр итеп, Аллаһның тәкъдиреннән риза булып кабул итәргә тиешле. Һәм мин китергән берничә генә файда, кайбер галимнәр әйтәләр, авыру кешенең йөзләгән Аллаһ тарафыннан бирелгән йөзләгән төрле файдалары бар дип әйтәләр. Әмма ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне өйрәтте гафиягә. Дуа кылганда гафият сорарга кушты, иминлек, сәламәтлек сорарга кушты. Шундый бер хәл була, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер зәгыйф кешене күрә. Сәламәтлеге киткән зәгыйф кешене күрә һәм әйтә: Син берәр төрле дуа кылдыңмы әллә ди? Берәр төрле дуа кылдыңмы әллә дип әйтә. Шуннан тегесе әйтә: Әйе ди. Мин ди Аллаһтан сорадым ди. Я Раббым, әгәр дәген син минем ахирәттә газаплыйсын булсан, бу дөньяда газапла дип сорадым ди. Шуннан Пәйгамбәрбез әйтә: Субханалла ди. Шыдый алмыйсың бит ди. Моңар шыдый алмыйсың ди. Һәм булдыра да алмыйсың ди. Әйтергә кирәк: Аллаһумма атина фид дөнья хасана ва фил ахирати хасана ва қина газабан нар дип Пәйгамбәрбез өйрәтә. Менә без һәр вакытны кыла торган дуа: Раббана атина фид дөнья хасана, я Раббым, бу дөньяда изгелек бир. Һәм ахирәттә яхшылык һәм изгелек бир. Ягъни иминлек, сәламәтлек бөтенесе дә керә хасана исеменә, сүзенә бөтен нәрсәдәген керә. Һәм җәһәннәм утыннан үзен сакла дип. Һәм Пәйгамбәрбез бу кешегә дуа кыла, һәм ул сәламәтләнә. Бер вакытны Ал-Аббас ибн Абдул-Мутталиб исемле сахаба Пәйгамбәрбезнең әтисенең энесе яки абыйсы Пәйгамбәрбездән сорый: Я Расулулла ди, дуа кылыр өчен бер сүз өйрәтәле дип әйтә. Аллаһтан нәрсә сорыйм ди. Шуннан Пәйгамбәрбез әйтә: Сәлилләһил афия ди. Афия сора ди.
Гафия сөз астына керә, сәламәтлек, иминлек керә. Сәламәтлек сора, иминлек сора. Икенче көнне килгәч, тагы сорый. Я Расулулла ди, өйрәт әле бер дуга ди. Пәйгамбәрбез әйтә: Сәлилләһил гафия ди. Сәлилләһил гафията фи дунья вал ахира ди әйтә. Аллаһтан бу дөньяда һәм ахирәттә иминлек һәм сәламәтлек сора ди әйтә. Ягъни Пәйгамбәребезнең дугасы шушы. Ягъни Пәйгамбәребез ауру, бәлане сорарга кушмады. Әмма ләкин килгән икән, ауру килгән икән, сабыр итәргә кушты. Түземлек күрсәтергә, Аллаһтан зарланмаска һәм давалану ысулларын дагы Пәйгамбәребез өйрәтте. Шуңа Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, шушы сәламәтлекнең нигъмәте турында Пәйгамбәребез әйтә: "Мен асбаха минкум аминан фи сирбихи, мугафан фи джасадихи, индаху қуту яумихи, факааннама хизат лаху ад-дунья бихазафириха." Кем иртә белән торса ди, иртә белән торса, һәм аның дөньясы имин ди. Ул иминлектә, тынычлыкта, тәне сәламәт, һәм аның көндәлек ризыгы бар. Бу кеше өчен бүтән дөнья байлыгы җыелган ди. Бу кеше өчен бүтән дөнья байлыгы җыелган. Карагыз, өч әйбер: сәламәтлек, тынычлык һәм көндәлек ризык. Шуңа күрә мусульман кеше шушы нигъмәтләрне Аллаһтан сорарга тиешле. Аллаһ Таала барчаларыбызга иминлек бирсен, барчаларыбызга сәламәтлек бирсен һәм авыруларыбызга хәерле шифалар насыйп итсен. Аллаһ субханаху ва тааляның әмерләрен үтәп, тыйганнардан тыйылып яшәргә насыйп булсын. Баракаллаху лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ani ва iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim.